Биткоиннарга доступ мәңгегә югалачак. Бу хәерлегә булыр дип ышанасы килә. Сезгә точно бала кирәкме? Димәк, алабыз кирәкле барлык әйберләрне һәм кышларга җимлек ясыйбыз. Сәлам, бүгенге чыгарылышта татарлар тормышы турында энциклопедия, үзенә яңа кайгыртучан хуҗалар эзләүче Тишка исемле мәче һәм җимлекләр ясарга яратучы кешеләр өчен яңа бәйге. Хәзер тулырак. Бер төркем журналистлар milliard.tatar исемле сайт эшләтеп җибәргәннәр. Әле тест рәвешендә генә эшли һәм ай ярымнан инде тулы көченә эшли башлар дип өмет итәләр. Оештыручылар сүзләренчә, әлеге сайт татар тормышы энциклопедиясе булачак. Анда татарларның, ягъни безнең үз алдыбызга куйган сорауларыбыз, чишелергә тиешле мәсьәләләр һәм башкалар урын алачак. Сайттан әлегә скриншотлар гына бар, менә мисал өчен, һәм ул рус телендә, татарлар тормышы энциклопедиясе рус телендә. Менә мисал өчен анда сорау куйганнар: как стать татарином? Ну вот как стать татарином? Ну я прям не знаю даже. Америка Кушма Штатларында бер программист 240 миллион долларлык биткоиннар сакланган үзенең жесткий дискының паролен оныткан. Ул инде аның барлыгы 10 мөмкинлеге бар булган парольне язырга, ул инде 8-ен дөрес түгел итеп язган. Хәзер аның нибары 2 мөмкинлеге калган һәм аларда дөрес түгел булып чыкса, биткоиннарга доступ мәңгегә югалачак. Ул әлеге биткоиннарны анда 10 ел элек салган була. Ул вакытта биткоинның бәясе якынча 2 доллардан 6 долларга кадәр була. Ул аны салып куя да оныта. Хәзер исенә төшереп, ул аны салдырга теләме? Ни кызганыч, менә шундый хәл килеп чыга. Әмма бу хәл турында, котлаулы хәл турында белеп, интернет саклык буенча эксперт Алекс Стамос аңа үз ярдәмен тәкъдим итә. Ул әлеге жесткий дискны взломать итәргә әзер, әмма аңа моның өчен якынча ярты ел вакыт һәм әлеге акчаның 10% кирәк булачак. Һәм бу әле иң кызыгы түгел, ягъни бу ситуация ниндидер частный очрак түгел, бу бердән бер очрак түгел. Мондый очраклар шактый күп икән. Бер аналитик компания мәгълүматларына ышансак, 18,5 миллион биткоинның 20%-ка якыны менә шундый югалган яки блокта булган заблокированный кошелькларда саклана икән. Бу якынча 140 миллиард долларга тигез. Менә шундый акчалар тирәсендә яшибез без. Берничә көн элек Казанда бер фатирда янгын чыкканнан соң зыян күргән һәм янгын сүндерүчеләр вакытында ярдәм иткәнлектән исән калган мәчедән хуҗалары баш тарткан. Баш тартуның сәбәбе әлеге мәчене янгында гаепле дип уйлау. Дөресрәге, алар аны гаеплиләр. Аларның сүзләренә ышансак, мәче газ плитәсе артына кереп китә һәм аннан чыкканда аның койрыгы яна башлаган була. Шул рәвешле фатирда янгын килеп чыга. Әмма янгын сүндерүчеләрнең фикере башкачарак, аларның сүзләренчә, псидә бар тик интоксикация, койрыгына аның бернинди зыян да килмәгән, ягъни аның койрыгы янмаган. Төп сәбәп әлеге гаиләдәге 2 яшьлек баланың газ плитәсе янында саксыз маташуыннан булырга мөмкин дип әйтәләр. Псине янгын сүндерүчеләр коткарганнан соң аны ветклиникага илтәләр. Хәзер аның хәле бик үк яхшы түгел һәм аңа шактый вакыт кислородлы бокста ятырга туры киләчәк, аннан соң инде аңа яңа хуҗалар эзләячәкләр. Һәм бу әлбәттә бик котышкыч моңсу. Псинең ни гаебе бар инде? Хәтта пси гаебе белән килеп чыкса да, пси шул ук бала, ул аны карарга, тәрбияләргә кирәк һәм әзер булмасаң аңа алынырга кирәк тә түгел. Әмма бу хәерлегә булыр дип ышанасы килә псидән хуҗаларның баш тартуын. Чөнки алар хәзер баш тартмаган булсалар, башка берәр сәбәп килеп чыгып, соңыннан баш тарткан булырлар иде һәм бәлки пси урамда калган булыр иде мондый салкыннарда. Әмма хәзер ул хәле авыр булса да, яхшы кешеләр кулында һәм киләчәктә аңа тугры, кайгыртучан, аны ихлас күңелдән яратачак хуҗалар табылып, ул озын бәхетле мәче тормышы белән яшәр дип өметләнәм. Алексеевск районының Куркуль авылында 22 яшьлек хатын-кыз ана үзенең 2 баласы белән сарайда йоклап китә. Эчеп исерү сәбәпле һәм төнлә салкыннан уянып китеп, үзенең 4 яшьлек кызы белән кире өйгә кайта, 1 яшьлек баласын сарайда онытып калдыра. Бала шактый өшегән, аны хастаханәгә илтәләр Казанда һәм 4 яшьлек кызны да. Һәм хәзер әлеге хатын-кызны аналар хокукыннан мәхрүм итү мәсьәләсе карала. Мәче белән ситуация нинди котышкыч, монда кеше үзенең йөрәгенә иң якын кешесе белән менә шулай хәл итә ала
екен. Һәм андый әйберләрне карагач, сезгә точно бала кирәкме? Башта 100 кат шул турыда уйлагыз. Дип әйтәсе килә. Россия кошларны саклау берлеге иң яхшы җимлек ясаучылар арасында конкурс игълан итә. Конкурс 2 номинациядә булачак. Беренчесе иң оптималь вариант дип атала. Анда кошларның яшәү стандартларына, ихтыяҗларына иң якын туры китереп ясалган җимлекләр катнашса. Икенчесе мөгъҗиза ашхана дип атала. Анда инде иң оригиналь дизайн белән көч сынашачак катнашучылар. Һәр айны әлеге катнашучылар арасында берәр җиңүче сайланачак һәм иң азакта әлеге айларда сайланган җиңүчеләр арасыннан яңадан һәр номинациядә берәр җиңүче билгеләнәчәк. Җиңүчеләрне бүләкләр һәм дипломнар көтә һәм барлык катнашучыларга электрон таныклык җибәреләчәк. Әлеге конкурска эшләрне кабул итү 20 мартка кадәр дәвам итә. Әлеге конкурсның төп шартлары белән тулырак сайтта танышырга була. Без аны аста беркетербез видеоның описаниесында. Һәм җиңүчеләр 1 апрель көнне кошлар көнендә билгеләнәчәк. Әгәр дә сез изге эшләргә кулыгыз кыстып йөргән булса, менә шундый шәп мөмкинлек, димәк алабыз кирәкле барлык әйберләрне һәм кошларга җимлек ясыйбыз. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде, сау булыгыз.